Uyandыңмы елмай, күнні башлашулай, елмай өз-өзіңе, әйтәсіз сөзіңе, тәрәзәден кірген, үйні нұрға түрген, әр шақ изгі күнге сәлем берген гүлге. Елмай, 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 елмай. Исәнімсіз мұқтырам қонақлар, құрметлі телевизор қараушы тамашашыларыбыз. Елмая білушілер ұзақ яшы деген үштеніңіз бар ма? Әгер де қартаясығыз келмесе, экраннар қаршына яқынырақ келегіз. Чөнки бүгін тапшыруымызда қонақта яш, үмітлі, талантлы, күліп, күлдіріп, һәм типтіріп яшауші яш жігітлердір сірәгі пародия ұсталары бүгін бізде қонақта, һәм мен олардың өздері білән яқыннан таныштырам. Бірінші қонағымыз юморист, пародист, автор башқарушы Әбрих Хабриев. Икенші ойыншыбыз олып барушы пародия ұстасы Ирек Фатихов. Һәм енді үшінші қатнашушыбыз шулай пародия ұстасы олып барушы Айнур Сулейманов. Сәлем егетләр, тапшыруда сезне күрүмә бик шатмын. Башваткыч тапшыруын башларбыз, тик шулай да уенны башлаганчы аның кагыйдәләре белән танышып китсәк, уңайлырак, дөресрәк һәм җиңелрәк булыр безгә. Менә бу экраннарга шакмаклар килеп чыгар, шакмакларга 20 сорауның җавабы яшерелгән. Сорау миннән, җавабы сездән. Дөрес җавап 1 балл алып килә дигән сүз сезгә. Шунысы да бар, башваткыч уенында 1 авыр сорау кулланыла. Әгәр дә сез бу авыр сорауга җавап табасыз икән, 2 балл иясе булачаксыз. Шунысын да әйтеп узыйк, башваткыч уены шул ягы белән дә үзенчәлекле. Бүген уенда катнашкан һәрбер уенчы да бик тә матур һәм истәлекле бүләк белән кайтып китә дигән сүз. Бу бүләкләрне безгә Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе әзерләде. Башваткыч уенында иң күп балл җыган уенчы бу уенның җиңүчесе булып таныла. Һәм инде җиңүчегә супер уен тәкъдим ителәчәк. Әгәр дә сез супер уенда катнашып, бу супер уенның супер сорауына супер иттереп җавап яңгыратасыз икән, супер бүләк өр-яңа автомобиль бүген сезнең тарафларга җилдерә дигән сүз егетләр. Уенны башлыйбыз егетләр, димәк беренче сорау сулдан уңга. 5-нче сан 7 хәрефтән торган сүз. Көлке тудыру өчен бозып күрсәтү дигән мәгънәне аңлата торган сүз. Ирек ул да булса, хатын мен әйтеп җибәрде. Самый главный беренче бас, аннары уйларсың дип. Пародия бәлкем. Булмас. Хатын мондый сүзне әйтмәс, ләкин җавабың дөрес, 1 балл синеке. Башлык шуннан, ничек килеп кирдегез сез бу өлкәгә? Пародия өлкәсе бик үзенчәлекле, җыр, бию, алып бару ул инде бер хәл, ул ниндидер инде халыкка таныш булса, пародия барыбер да халык үзенчәлекле карый бу өлкәгә. Сезнең килеп кирүдән башлыйк әле, аннан соң алга таба дәвам итәрбез. Ирек, сөйләп җибәр. Мин 10-нчы классны бетергәннән соң туйлар алып бара башладым, дип җырлап йөри башладым инде төрле группаларда. Һәм әлбәттә, анда бит инде программаны әзрәк кызыкландырып җибәрергә кирәк. Өйдә инде кыланып йөрергә ярата идем. Иң беренче минем үземнең теге иптәш егетләр Айдар Файзрахманов группасында эшләп йөриләр иде. Вот алар инде кыланып сөйләшәләр, мин дә аларга ошатып сөйләшергә тырыша башладым. Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләребез. Барабанны әйләндерүче барашышан. Шулай итеп, һәм туйларга кертеп җибәрдем, мин монда җырлыйк әле дигән уенны. То есть теге угадай мелодия дигән бар иде бит әле. Без аны коры гына угадай мелодия түгел, мин чыгып Айдар Файзрахманов булып сөйлим, кунаклар инде җавап бирә, шул рәвешле менә пародиягә кирип киттем мин. Шуннан башланды. Яхшы, Айнур. Пародиягә килгәндә безнең халык гомумән бик бу юнәлешне ярата. Берәрсенә кызык итеп күрсәтсәң, әйдә тагын дип кыздырып, тагын да теге бу өлкәне дип әйтик, тагын да ачып үземә төрле образлар менә шулай сайланып, карап, тыңлап, минем менә шулай эштә яңгырап, ничектер менә үзеннән үзе шулай килеп чыга башлады инде ул. Иң мөһиме пародия сагында минемчә кешене артык үпкәләтмәскәдер. Менә шул бер нюанс бар. Пародия караучы кеше үзенә теге үпкәләмичә генә, кызык булды дип теге күсә. Әле мин Салават Зәкиевичнең бер интервьюында да караган идем. Аннан торыш сорадылар, сезгә бит инде пародияны бик күп ясыйлар. Сез нәрсә дип уйлыйсыз дип. Салават Зәкиевич җавап бирде, бәлки ишеткәнсездер. Әгәр дә сиңа пародия сагач, син үпкәлисең икән, димәк син зур кеше, бөек кеше түгел дип.
Шуңа күрә бу юмор бит инде аны кабул итә белергә дә кирәк. Менә Салават абыйдан кирип китәбез дә хәзер. Киләбез без әбригә. Мине үпкәләтү кыен. Мине үпкәләтү өчен бик каты тырышырга кирәк. Минем пародия инде гомумән алганда мәктәптә, беренче чаткалары мәктәптә укыганда булгандыр. Мин 11-12 яшьләр тирәсендә бар дип бит әле совет мультфильмы Черепашка Львенок. Я на солнышке лежу. Шушы мультфильмның шушы җырларын теге Черепашка һәм Львенок кебек җырлап йөрим. Әни мине гел сугайны, тавышыңны бетерәсең, тавышыңны бозасың, җырламалай дип. Беренче шатлары шунда ярып киткән, кабынып киткән булса, Арча педагогик коллеятының соңгы курсларында укыганда инде районнар буйлап концертлар куеп йөргәндә әкренәп шунда күрсәтә башладык. Минем мәхәббәт, пародиягә мәхәббәт нәкъ менә Таһир Гайнуллин чыгышларыннан, аның чыгышларын карап, аннан соң әле Илшат абый Хәбибуллин чыгышларын күреп, шуннан гашыйк булдым. Инде төпләп эшләү, төпләп пародия белән профессиональ дәрәҗәдә шөгыльләнә башлау Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетында укый башлагач башланды. Бу инде 2005 еллар. Егетләр, сезнең арагызда иң өлкәне пародия күрсәтү Тәҗрибәле. Менә мин дә әйттем әле тапшыру башында, алар яшь, алар дәртле, мин инде яшьләр категориясендә күптән узган. Мин инде 40-ка якынлашам. Шулай булса да, сезне шушылай яшь килеш күрергә теләүчеләр бик күп, сезне гел күрергә телиләр. Тамашачылар да менә бүген дә сөенгәннәрдер әле. Бүген бездә пародия осталары, егетләр, яшьләр. Чиратагы сорау үстән аска. Беренче сан 5 хәрефтән торган сүз. Язучы, сатирик. Исемен белергә кирәк бу шәхеснең, җегетләр. Шаян сәхнә, ачык сәхнә, каз өмәсе, көмеш кыңгырау, телевизион тапшыруларының авторы һәм алып баручысы да. Аның көлке, шаян, юмор, сатира әсәрләре басмада тулы бер җыентык тәшкил итә. Чыгышы белән шәле егете. Камил Кәримов. Җавап дөрес, Абри, бал сезнеке. Камил абый әле ул фәлсәфәче дә. Аның белән сөйләшә башласаң, бик тирәнгә киреп китеп сөйләшеп була, аралашып була. Сездә юк, ләкин без тирәнгә кирмәй генә бүген пародия турында сөйләшәбез, егетләр. Пародия, ул инде кемгәдер булса аңлашыла. Тавышын кабатлау, образын кабатлау, хәрәкәтен кабатлау, ләкин кабатлаган очракта да аны ниндидер бер эзлекле рәвештә эшләү кирәк. Монсы бер, икенчедән аны ниндидер бер тулаем чыгыш итеп эшләү өчен ниндидер бер сценарийсын булдырырга кирәктер бит инде. Ул ничек туа, кем тудырамыны үзегезме, берәрсе язамы, заказ белән эшләтәсезме? Менә шул процесс кызык. Минем менә хәзер башта сценарий туды. Монда җегетләр бер шәр алдар бит инде. Менә шундый вәкилләр миңа, Рафаэль. Бәлки син бу тәкъдимне кабул итеп алырсың. Айда булай тик әле. Мин басыйм, җегетләр җавап бирсен. Балны орталай белик. Мысын җегетләр белән сөйләшергә кирәк. Балай. Балай гына басып торып булмас бит инде. Айдар. Мин хәдемә басып. Хәз синең кагыйдәң эшли башласак, ахырда мин машинаны бүләргә тиештер синең белән. Артка утырып җибәрмә. Артка утырып җибәрәс. Давай, син басасың икән, үзең җавап бир. Мөхтәрәм тамашачылар, әлеге мизгелләрдә сез шушы сценарийның ничек туганын күзәтеп уздыгыз. Аңлавымча, бу нәкъ шушындый форматта туа торгандыр. Нәрсәдер әйтеп карау, сөйләп карау. Сөйләп карарга кирәк, язып карарга кирәк. Язганыңны башта кичкенә генә берәр бәлкем мәҗлестә күрсәтеп карыйсың, сынап карыйсың, атам икән, бу юк микән. Яки инде авылларга концерт белән барганда, авылларда күрсәтеп карыйсың. Аның әле менә шундый ягы бар. Бер авылда синең бу язылган сценарийың тулы, мәсәлән, билгеле бер монологың, номерың рәхәтләнеп башыннан ахырына кадәр атырга мөмкин. 10 километр ярыклыкта урнашкан икенче авылга барып күрсәтәсең, анда бөтенләй менә шаккатып булай гына карап утырган мөмкиннәр. Менә төрле урыннар. Ничә инде бу җүләр дип. Нәрсә булды инде бу дип. Шуңа күрә язучыларга да мөрәҗәгать итеп карыйсың, дусларыңа да әйтеп карыйсың, алар белән фикерләшеп карыйсың, режиссерлар белән. Монда билгеле бер төгәл алымы юк. Аның бит әлендер актуаль темалар да була. Менә һәрбер чорга карый торган, шул темага яраклаштырып язырга тырышасың. Ниндидер башка приколлар, кызык әйберләр килде, язгалап түртеп барасың блокнотка, аннары соңыннан шуны җыеп, компоновать итеп, тулайым бер оештырып, пародия әсәр чыгарасың инде. Аның сценарий дигәне ул тормыштан да чыга инде, яртысы тормыш вакыйгаларыннан шуны скелетын ясап дип әйтик, өстәле, ул бер номерга әверелә инде.
Аны барабырда чыгыш ясаган сайын, мәсәлән, бүген чыгыш ясадан әзрәк нәрсәсе җитешмәгән кебегме? Икенчесендә өстәп карыйсың яки киресенчә. Кемнедер төшереп калдырасың, кемнедер кертәсең әйе. Камилләштерү ярдәмендә бу сценарий туллана. Һәм кай вакыт гомумән көтмәгәндә менә сөйләгән вакытта сине бүлдереп берәрсе әйтә, син шуңа җавап итеп бер әйбер кыстырып куясың, ул бүтән залны шо ягада салатырга. Аннан соң менә шул әкренләп өстәлә дә китә шулай. Гаять та катлаулы форма, пародия белән шөгыльләнү, бу эшне бүтән кеше дә башкара алмый җегетләр. Шуңа күрә сезгә бу эшегездә зурдан-зур уңышлар гына телим. Алга табада тел ачкычлары булсын һәм сезгә күрсәтерлек образлар килеп чыгып торсын. Рәхмәт. Алга барабыз чираттагы сорау сулдан уңга 7нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Айлы, ай сыйфатлы мәгънәләренә ия булган исеме. Ayдар bolsalaysa. Ayдар! Cevap dürüst! Allah'a şükür. Bir bal buldu bu. Bir bal. Sigenem. Şankun aldım. Yok qaysı Aydar buldu şimdi? Galimov mu? Feyzi Rahmanov mu? Qaysı buldu? Aydarlarga parodiya бүгін көндә күп ясала. Айдар Галимовка да. Яшәсен Айдарлар. Айдар Галимовка да, Айдар Фәйзи Рахмановка да. Карагыз әле, менә ярый, монда бит инде билгеле шәхесләр, талант ияләре бу теманы инде кузгаткан идек. Бармы үпкәләүчеләре? Шәхсән мәсәлән миңа килеп үпкә белдерүчеләр бүгенге көнгә кадәр юк. Гәрчә инде мин 2005 елдан бирле пародиялар белән шөгыльләнсәм дә, миңа килеп миңа пародия ясама, миңа пародия күрсәтмә дигән бер кеше дә булмады. Киресенчә әле килеп, нишләп миңа пародия ясамыйсың әле син диючеләр бар. Киресенчә. Башкортстанда, Уфа шәһәрендә бер концертта катнашабыз. Гримерка келіп кірдім де енді Вилабай отыра, Вилосманов. Вилабай көрді де енді, қаралы, нешлеп сен меға пародия самайсыңсың? Үйден мен сенға жырларымды берем, менің бет тауышы үзіншәліклі деп. Бейтем, Вилабай мәйтем, бейтем, пожалуйста. Шайды сөйлешіп кеттік та, номерларын алыштық та Вилабай білем. Ненде жырлары керек деп сұрады. Мен енді мына шошы жырларыңыздың аранжировкаларын жіберсеңіз рахматты болар едім деп. Мына Булат Нематуллин һәр вакыт Әлфина апага да инде менә аларның пародияларынан башладым. Алар да бер начар сүз әйткәннәре булмады. Бер кешенең дә киресенчә әйткәнемчә менә килеп, әйдә миңа да ясап кара әле диючеләр бар. Салават абыйның тагын бер әйткән сүз бар. Кеше артистка пародия ясыйлар икән, димәк ул популяр. Әйе. Ул сөенергә генә тиеш. Әйе, ул сөенергә генә тиеш. Җегетләр, сезнең чирактан ничек? Ирек мәсәлән сиңа. Олай килеп үпкәләү белдерүчеләрне хәтерләмим. Мин бит инде теге пародия ясаганда да аның бит музыкасы кирәк була. Иң беренче, бөтенесе дә интернет челтәрләрендә юк. Һәм артистларның үзләре белән элемтәгә керергә туры килә. Мин совкаларыгызны бирә алмассым икән сезгә пародия ясыйм дип. Кайберләренә хәтта әле менә шушы пародия ясаганнан соң сценарийларында, видеоларында җибәргәләгән була. Олай үпкәләгәннәрне хәтерләмим. Димәк, бар да яхшы. Айнар, сезнең чиракта да Минем дә алай килеп үпкә белдереп, ачылып бирүче бер кешене хәтерләмим. Сораучыларына бар. Айнур, курыкмыйсыңмы ясарга дип. Әйе. Курыкмыйсыңмы ясарга, әйтмиләрмесең бер нәрсә дә ясаганга дип, менә шулай сораучылар бар. Алай Аллага шөкер, барысы да тәртип, барысы да әйбәт. Телиләр, киресенчә әйберстән дә. Җегетләр, монда Айнурның кемгә пародия ясаганын истә тотсак, әйе бит. Әгәр дә пародия ясаганга үпкә белдерүчеләр булса, Айнур монда басып тормаган булыр иде. Айнур моны беренче белер иде. Айнур монда басып тормаган булыр. Барысы да әйбәт. Тәртип улибыз. Айнур шулай да әйдә, менә бу мизгелләрдә тамашачыларга да бер кызык булыр. Бер пародия мизгеле тәкъдим итегәле, бер чыгыш. Әйдәгез күз алдына китерик. Баш ваткышка кем кунакка килде икән? Әйдәгез. Белеп карагыз. Әйдәгез. Хөрмәтле, уважаемый Рафил. Хөрмәтле телевизор караучылар. Ассаламу алейкум. Аллага шөкер, татарча сөйләшә башладык. Яратабыз, тыңлыйбыз, карыйбыз. Татарча эстрадага күчтек, бик яратып тыңлыйбыз. Киләсе баш ваткыч сезгә кем бу җырчы? Тыңлап карагыз әле. Җаваплар көтәм. Бер тотарып карадың, иркәләдең, назладың, күз нурларын алып килдем миңа, сөю назларың.
бір тоттарып қарадым, еркәләдің назыладың, көзі нұрыларын алып келедім, сүйін азбары. Бек матор жыр, бек бұл жырны яратабыз. Мен мұнда Татарстанда бек хөрмәтле хәзрәт ана қонаққа келдім. Жәлил хәзрәт, шуңа күрә Жәлил хәзрәткә қайдағы сөз бере келе. Хөрмәтле телевизор қараучы дуслар, хөрмәтле әбірей, Ерек, Рафел, Аллаға шүкір менә дөрестән дә баш ватабыз, дормыш шулай бара инде ул, баш ватабыз, җаваплар эзлибез. Җаваплар барысы да бар, әзер, табырга гына кирәк. Шуңа күрә әйдәгез, уенны дәвам итеп, табык җавапларын һәм инде бер дуга кылып куйсак, дөрес булыр. Тапшыруның башында әйдәгез. Айнұр, біз рахмат шығышыңызға. Тамашашылар танығандар, әлбәттә инде алып барушы ролінде Рамзан Қадыров, жыршыбыз Резда Шарафиева һәм Жәлил хәзрәт Фазлыев. Үзе. Біз рахмат, Айнұр. Шықшы матыр шығышың үшін. Тамашашылар да риза болар. Егеттер қаршы келмесеңіз Айнұрға бір бал тапшырайық. Көркем? Көркем, біз рахмат. Шираттағы сұрау үстен асқа, екінші сан 5 харфтан тұрған сөз. Қойын. Әбірей? Құлаш. Doğru değil әлбәттә. Harfler sonu boyunca da Aynur'da... Kuşak. Kuşak әлбәттә. Жігітлер, kuşak жайып, құлаш жайып, қаршы алушы бишәләрігіз, хәләл жефетләрігіз білден де таныштырып ұзығыз енді. Онды кішілерігіз бардыр еш? Бар иде бугай. Бар иде бугай, сәлемді айтып кетерсіз. Біз телевизордан дейерсіз. Тормыш иптәшем Гөлчәчәк, Балташакларыннан, Балташ районының Қоңыр авылынан, менің әниемнің туған авылынан ике бала үстерәбез. Пародия ясарга әзерләнгән вакытта номерларны әзерләгән иң беренче хәләл җефетен күрсәтәм. Балалар гомумән сәнгать өлкәсеннән, пародия өлкәсеннән ераграк кешеләр. Алар киресенчә мин кабатлаганга, мин кабатлап сөйләгәнгә көлеп, шаярып кына үсәләр. Әлегә үзләрендә андый пародия күрсәтү сәләте бик күренми, сизелми. Без менә Смешариклар мультфильмын тәрҗемә иткән, тавышландырган вакытта кай вакыт мин кайтып карыйм. Ничә хәлләрегез дип куяш шикелле сөйләшеп бит. Яки инде ашап утырган вакытта бик тәмләр исәк булган бу дип бәрә шикелле сөйләшсәм шаркылдап калар инде. Шушы аларның кайфларын күтәрү өчен генә кулланып алам мин бу пародия өлкәсен. Ә булай үзләренең әлегә андый кызыксынулары юк. Яхшы, Әбрей рәхмәт, Ирек. Минем дә гаиләм бар, Аллага шөкер. Хәләл җефетемнең исеме Гөлшат, ул Минзәлә якларыннан булса да, аның әнисе минем туган авылныкы. Менә бит. Тагын Балташ. Бабай аны башта әнисем Минзәләгә киткән, мин Минзәләдән кызын кире Балташка кайттым. Алыш-биреш ясадык. Һәм инде балаларыбыз Зифа һәм Әмирхан. Аларга инде сәлам җиткерәс килә. Һәм нәрсә әйтәс килә, менә нәкъ менә минем шушы туйларда чыгыш ясаганда, концертларда чыгыш ясаганда иң төп шундый юморный ситуацияларны миңа китереп тудырып торучы ул минем хәләл җефетем. Ул минем бик юморный кеше, просто кеше каршына чыгып сөйләргә генә уялырга мөмкин. Ләкин аның менә базасы бик көчле, ул күп әйберләр карый, миңа әйткәли, аның белән кызыклы ситуациялар туа. Һәм әлеге туган кызыклы ситуацияларны мин инде мәҗлесләрдә сөйләп кеше күлдерәм, кайтканнан соң инде ул миңа әйтә, нишләп миңа да акча түләмисең ди. Мен әйтәм, мин сиңа никахлашканда, өйләнгәндә авторский праволарын сиңа әйтәм, сатып алдым үземә. Вот, шуның өчен вот шулай матур итеп яшибез. Юмор белән гомер кичерәбез дип әйтәм. Әйе, Аллага шөкер. Яран күркәм, яхшы рәхмәт. Айнур. Мин дә гаиләле, Аллага шөкер. Алина исемле тормыш иптәшем, малаем, Сәгыйть малаебыз, малай үстерәбез. Бик матур яшибез, аралашабыз, тормышта да ул пародиялар кулланып алырга туры килә. Юмор аша кайбер чагында хәлләрне шишеп алабыз дип әйтик, пародия аша шишәбез. Инде ул пародия, беләсең, бүгенге көндә Рафил теге кайбер теге авыррак ситуацияларны җиңеләйтеп, ничектер кызык, менә шушы юмор аша дип әйтик, җиңеләйтеп җибәрә. Әйе, юмор аша, шуңа күрә юмор кирәк әйбер, юморны әгәр дә эшли аласың икән, минемчә эшләргә кирәк. Инде ул бөтен кешегә дә бирелмәгәндер, бәлки. Ләкин аны
аңлый белергә дә менә бер теге талант кирәк. Ул бит әле бөтен кеше дә аңламый да бит әле аны. Барыбыз да тормыш иптәшләргә кайнар сәламнар җибәреп, без сезне яратабыз дип әйтик әле менә. Давай торып. Әфәрин җегетләр, яхшы, барабыз алга таба чираттагы сорау. Сулдан уңга 8-нче сан 4 хәрефтән торган сүз. Татарстан Республикасының дәүләт башлыгы улда булса, Айнур. Җитәкче 4 хәреф. Әйе. Рәис. Җавап дөрес, Айнур балсызмы? Афел, сорыйсы килә. Бу баш ваткычны кем ясады соң? Башланды. Кем соң моның авторы? Молодец, бик әйбәт ясаган. Әйдәгез, ясаучыга да бер алкышлап алыйк. Әфәрин. Айнур бер балсызмыкы. Тотаға қойтыңыз, мен алға таба дәвам ете алмайм. Бір сұрау борчы. Мен сәлем әйткәндә хатынның исемен Гөлшат деп әйттем бу. Нәқташлай. Сине тагын бер бармы? Җегетләр, нәқташлай, мөхтәрәм тамашачылар, аңлыйсыздар инде, пародия дигәч, ул юмордан башка һич тә мөмкин түгел. Бүген бездә пародия гына түгел, чын юмор осталары. Алга барабыз, җегетләр, чираттагы сорау станаска 3-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Татар милли ризыгы. Ирек. Бәлеш. Хай, гел туры килә, хәрефләр саны да җитә, шакмаклар саны да җитә. Ләкин бу очракта компьютер сезгә бәлки булайрак дип җавап биргән булыр. Әбри. Күмәш, шушы җавапны көт синдә. Әйе. Нәкшылай. Бәлки Кыстабай туры килмәй монда бит. Кыстабай туры килми. Аны төрле җирдә төрле әйтәләр, төрле районда кайда кыстабай дип әйтәләр. Әйе, нәкшылай әйткәнчә бик якын. Бик мәктәптә әйтеп тишбәрәләр яшмаса. Каядыр якмыш. Ие бас тимәгә һәм җавапны яңгыратасың. Якмыш. Менә бу җавап дөрес. Якмыш дип атала. Үзегез пешерергә яратасызмы? Һәм нәрсәләр пешерәсез? Ит белән бәйле булган ризыкларны кыздыру, мәсәлән, хашламаны бик яратып пешерәм. Тәмле итеп Кытай борчагы соусында, ягъни мәсәлән, соевый соуста. Менә шулай ук нинди соус икән дип уйлап торучыларга без аңлатып бирдек. Кытай борчагы соусы, яки кыстабы, яки якмыш. Тәрҗемә итсәк, төгәл тәрҗемә итсәк, ул шулай яңгырый, соевый соус. Соевый соус белән ат итен бик тәмле итеп кыздырып була. Шулай ук тавык итен дә кыздырып була. Аның рецепты гади. Вак итеп суган турыйсың, вак итеп бер зур суганны турыйсың. Бер 2-3 тырнак сарымсакны вак итеп турыйсың. Башта суганыңны кыздырасың бераз гына, майда. Аннан соң шуңа ваклап торылган сарымсагыңны җибәрәсең. Инде суган кызгып төскә керә башлагач, шунда итеңне саласың. Сарык ите булырга мөмкин, сыер ите булырга мөмкин, тавык ите. Иң тәмлесе тавык ите белән ат итеннән килеп чыга инде ул. Әйбәтләп ит кызган дәрәҗәгә килеп җиткәч, инде шуңа бер 2-3 аш кашыгы Кытай борчагы соусы өстәп куясың да, бер 2-3 минут әйбәтләп булгатасың да, бүтән бер әйбәт кирәк түгел. Ашаган кебек булды. Ашаган кебек булды бит бу. Тамаша бу. Университетта укыган чакта иртә белән боткалар ашый башладым мин. Ул боткалар да синең кыяфәтеңнән күренә инде, Ирек. Шундый. Боткадан торган. Боткадан башланганы. Вот сөтле боткаларны дөрес тәмле итеп пешерергә булдырам дип әйтә алам. Әйбәт. Даже менә сөт кастрюльгә ябышмасын өчен эрбәйме? Стенкаларына иң беренче су салырга кирәк, суны кайнатып чыгарга кирәк, аннары гына сөт салып кайнатырга кирәк. Шуннан соң ниндидер ярмаңны саласың, анда тары булырга мөмкин, башка ярмалар һәм пешеп беткәндә генә туз салырга кирәк. Вот шул вакытта аннары инде әлбәттә майларын салып ашап җибәрсәң, менә минем шикелле. Бу җегетләрнең моның сөйләвеннән үк авызга сулар килә торган итеп сөйләп башлады. Әлбәттә, Айнур. Рафил, минем рецепт бик гади. Яхшы. Бер стакан су түгел. Мин өйләнгәч, гомумән пешерми башладым дисәк тә була. Тормыш иптәшем пешерә, мин алып кайтып кына торам. Ул үзе ингредиентларын, ул үзе фантазияларын кушып нәрсә пешерәсе килә. Бөтенесен дә Аллага шөкер ашыйбыз. Ләкин соңгы тапкыр пешердек урамда плов пешердек бергәләшеп, бик күңелле булды, рәхәт булды. Менә шул пешергәндә теге бергәләп, күмәкләшеп, пешереп, туганнарың белән ашасаң, аннан да тәмлесе юктыр ул. Башваткыч тапшыруына да кунаклар килгәндә генә күңелле һәм рәхәт. Рәхмәт җегетләр, килүегез өчен. Алга барабыз чираттагы сорау. Үстән аска 4-нче сан 5 хәрефтән торган сүз.
Кемнен дә булса, туып, дәвам иткән нәсел. Айнур? Буын. Тоқым, менә бу шырақта жауап дөрес. Инде кабатлана кирәкмәс, әбри, ирек. Рәхмәт давыл кеше брата. Әти-әниләрегез, кайсы өлкәдән сезнең, бәлки менә ул нәселдән килә торган мизгелдер дип сорыйсым килә инде. Минем әти мәрхүм инде бик яхшы җырлый иде. Авылның беренче звездасы иде. Заманда исән вакытында һәм яшүсмер чорында, яшүсмер вакытында әтине бик композиторыбыз Әнвәр Ага Бакиров имтиханнарсыз консерваториягә укырга керткән булган. Әтине. Тик ул вакытта инде безнең авылда йорт төзелеп килгән вакыт булган. Бабай инде әтигә нәрсә төзелә башлаган йортны ярты юлда калдырасыңмы дигәндә укырга кертмәгән әтине. Җибәрмәгән. Әти шуннан соң инде авылда калып, аннан соң педагогика өлкәсенә укырга кереп, тормыш юлын инде мәктәп белән бәйләгән, мәктәптән башлаган. Минем әби дә матур җырлый иде, әни дә бик матур җырлый. Бәлкем инде теге җырлый алу сәләте алардан да күчкәндер. Һәм әтинең әйткән сүзен хәтерлим. Инде зур сәхнәгә чыгып, чыгыш ясый башлагач, телевидениедә күренә башлагач, газета журналларда бастыра башлагач, әңгәмәләр чыга башлагач, әтинең әйткән сүзе бар иде: "Улым, рәхмәт, минем яшьлек хыялымны чынга тормышка ашырдың сен", дип әйткән иде ул миңа. Әйе. Тагын бер хыялны чынга ашырыйк әле бүген, әбри. Башкарып үтим. Рәхим итегез, әбри Хәбриев мәйданда. Таңшында бәхет таптым бүген, сен калдырып киткән идең. Янар бер ноктасы калмагандыр, бер яшәсен инде дидем. Гөл өстендә сусап яткан бәхет, шундый тансык ул син идең. Мәңге яшәтергә бәхет гөлем, йөрәк тажын аңа өрем. Исәнләнеп шашып шу бәхетне, кулларыма алгач көлдем. Мин үпкәнгә тажын көнләшүдән, шул гөлләрне таптап йөрдең. Гөл өстендә сусап яткан бәхет, шундый тансык ул син идең. Мәңге яратырга бәхет гөлем, йөрәк тажын аңа өрем. Афарин. Голос тапшыру булса, мин менә булай икән булыр идем. Гөлнара Җәлилова сүзләренә әбри Хәбриев үзе иҗат иткән, үз җырын башкарды. Һәм әлбәттә без аңа бер балны тапшырабыз. Әбри Хәбриев. Шушы җыр дулкыннарында тирбәлә без дәвам итәбез алга таба. Җегетләр, мин әйтеп узган теге авыр сорауга килеп җиттек без сезнең белән. Сулдан 6-нчы сан 7 хәрефтән торган сүз булыр ул. Фаил Шафигуллинның легендар әсәре. Бу әсәрдә 3 образ. Сафура, Бәкер һәм Трактор. Сафура, Бәкер һәм Трактор. Җавап бирегез!
Син Ирек ничәнче елгы? Нигә туган елыгызны сорыйм? Чөнки бу 90нчы еллар телевидениесендә еш күрсәтелгән. Без моны ишеткән бар сәхнәдән Рәшит Сабировның ае. Без моны карап үстек инде, тыңлап үстек бу әйберләр. Барабыз алга таба чираттагы сорау җегетләр. Сулдан уңга 9нчы сан 5 хәрефтән торган сүз. Көлкеле мәзәк. Айнур. Қызық. Қызык, әлбәттә. Җайлы гына, гади гына бер бал Айнур Сулейманов. Алга барабыз, өстән аска 10нчы сан 6 хәрефтән торган сүз. Хатын кыз исеме. Сораулар һәм җаваплар сезнең белән бәйле. Сезнең чыгышыгыз, сезнең пародияларыгыз белән бәйле. Резида бу, Резида. Әлбәттә, Резида Шәрәфиева турында сүз бара бу очракта. Айнур эшләде Резида апага пародияны. Сездән килеп чыгамы соң Резида апага эшләргә мөмкинлегегез бармы? Нигә дип сорама, нигә дип карышма, бер тизегенә җыенда кил әллә. Әйбәт. Бер тоттырып карадың, иркәләдең, назладың, күзен нурларын алып килесең насыйп назладың. Бер тоттырып карадың, иркәләдең, назладың, күзен нурларын алып килесең насыйп назладың. Егетләр, Җырлаган юк әле. сездән мутасамлар. Ләкин ишегездән бер Резида чыкмый икән ишне. Нур пародиягыз бик матур, бик күркәм. Сәлам җибәрик әле Резида апага. Резида апа, Резида апа, привет. Бездән барыбыздан да, ае. Резида апа. Бераз гына тукталыш ясый, без тапшыруыбызның яртысына килеп җиткәнбез. Сорауларның яртысы шишелгән. Әлегә кайсы уенчының күпме балл җыйганын игълан итикче. 2 балл иясе Ирек Фатыйхов әлегә. 4 баллга ия Әбри Хәбриев. Һәм әлегә лидерлар рәтендә 7 балл иясе Айнур Сулейманов. Барабыз алга таба чираттагы сорау өстән аска 11нче сан 6 хәрефтән торган сүз. Усал, ачы, көлү. Әбри, Сатира. җавап дөрес, әлбәттә, сатира. Әбри Хәбриев 1 балл. Чираттагы сорауга барабыз. Сулдан уңга 16нчы сан 5 хәрефтән торган сүз. Хатын иренә. Кадерлем, син ничек итеп 100 яшькә кадәр яшәргә дигән китап алып кайткан идең? Шуны һич тә таба алмыйм, кая китте икән ул? Синең әлең укый башлагач, чыгарып ташладым мин аны. Әбри, Мәзәк. мәзәк. Җавап дөрес, Әбри Хәбриев бу балда сезнеке. Сездән берәр мәзәк. Бер хатын-кыз сорый икән, теге дуга кылай икән. Я Раббым, мен калын кошелек белән нишкә тали телим. Я Раббым, бу тыйгына күрмә дип әйтте ди. Ирек Фатыйхов. Бер балалар бакчасыннан кайтканда икән, әтисенә әйтте. Әти, нәрсә булды кызым? Бүген безнең балалар бакчасында башка балалар тактага ямсыз сүзләр язып утырдылар. Эй, балам, син язмагансың да бит. Юк, мин әйтеп кенә тордым дип әйтте. Шулай гайрат. Айнур сездән. Минем мәзәк иң кыска, бер куян килеп төшкәндә чакырга, сикерә, бер тапкыр сикерә чыга алмай, 2 тапкыр сикерә чыга алмай. Все, 3нче тапкыр сикерәм дә, чыга алмасам кайтам да китәм ди икән. Мәзәкне дә җайлаштырып сөйләп биргәнегез өчен жәл түгел, берәр бал һәрберегезгә. Бүген күңел иркен, рәхәт сезнең белән егетләр, шуңа күрә әйдәгез шушы дулкында алга таба дәвам итәбез. Сулдан уңга 19нчы сан 7 хәрефтән торган сүз. Тыңлашы сандугач, тип йөрәгем. Озак торды атым чапмады. Ирек Нәфкать Нигъматуллин. Әлбәттә, Нәфкать Сезнең репертуарда да бармы? Сайрый сандугач, үзәкне үзә инде. Сайрый сандугач, җавапны белмәдем инде. Тип йөрәгем бер дә туктамас син. Озак торды атым чапмады.
чөнки аны трактор таптады. Жігіттер, рахмет. Әрбір образ келіп шыға, әрбірсіне пародияны ұста етіп башқарасыз. Бекзір рахмет сізге. Барамыз алға табәлі біздің сұраулар бар. Үстен асқа 12-ші сан 5 харифтан тұрған сөз. Синонима керек болашақ. Ләззәт, тынышлық, яки. Ләззәт, Тынышлық. Тынышлық. Да шында кіртегенде. Рәхәтләніп сөйләшәбез дидем. Инде әбір сенің жырны рәхәтләніп тыңладық. Айнур, сенің пародияны біздің енді күзетәсе келе қазір ирекне шулай да енді тамашашы күтіп отыра. Бәширә деп әйткәннәре, Бәширә булыр микән? Бәширә булыр микән дип әйтәләр. Ирек. Мәйдә көтәм аны. Айда инде. Сине мәйданда көтәбез. Бүтін жерде шулай деп сорыйлар, Ирек Бәширә буламы деп, шуңа күрә җавап бирәсем килә, Бәширә була. Була, димәк, көтәбез сине мәйданда инде. Бәширә Насыйрованың үзе жырлаған кебек булды. 1 балл Ирек Фатихов. Мәйтәм, Бәширә Насыйрованы, Бәширә апаны тулысынча тыкканнар да койганнар Иреккә. Нәк шулай. Алганнар да тавышын. Виш тутыргандар. Буй. Яхшы егетләр, барабыз алга таба өстән аска. 13-нче сан 5 хәреф. Җавид Шакировның кушаматы. Ул Габдулла Тукай кебек, Габдулла Тукайның шулай бит кушаматлары бик күп булган. Шуларның берсе. Мен аны яшкысын гына беләм. Янсы бар. Бурын дигәне бар, анысını ишеткәнегез бардыр инде. Җәүкә. Шәүкәдән. Нишәк? Шәүкәдән. Или Шәүкә. Төймәгә бас та җавапны янга. Шәүкә. Алга барабыз сулдан уңга 17-нче сан 4 хәреф. Карикатура. Әбри. Шар. Җавап дөрес, Әбри. Тагын да 1 балл. Да, кыздык тиз генә җегетләр чираттагысы өстән аска 14-нче сан 5 хәреф. Көлкеле тамаша. Юмор. Көлкеле тамаша. Тамаша. Хәтта Яңа гасыр телерадио компаниясында шундый тамаша бар. Әбри. Кәмит әлбәттә Җавид абыйга да күп сәламнарны җиткерик әле. Җавид Шакировка. Җавид абый, сәлам. Сез үзегез пародия ясыйсыз. Менә үзегезгә пародия ясасалар, ничек карарыгыз моңа? Миңа пародия ясаган егет тә бар. Ул безнең Арабызда юк. Ул мин эшләгән Татар радиосында эшли, Байбулат. Ул вакыт минем хәрәкәтләрне күрсәтеп, хәрәкәтләргә. Минем теге сөйләмемә түгел, әмма тышкы кыяфәтемә, килеш килбәтемне пародия күрсәтә. Бер юнәлеше бит инде ул пародияның. Шулай ук ул бит инде тавышны гына түгел, хәрәкәтләрне дә кабатлау ул пародиягә керә инде. Булай сөйләшеп, нитеп пародия ясаганнары юк. Аңладым. Җегетләр сезнең Мин аны хәтле популяр түгел. Пародия ясаган. аңлады.
Нәқ шулай. Нәқ шулай. Миңа калса, безгә пародия белән шөгыльләнүчеләргә пародия ясаучылар булмас та инде. Әйе, чөнки инде сез оригиналларга пародия ясыйсыз бит инде. Без бит инде үзебез бөтенесеннән туплыйбыз, бөтенесеннән җыябыз. Шуңа күрә хәтта менә әйткәнемчә кай вакыт пародияләр белән шөгыльләнә, ничә ел буе шөгыльләнә, үзеңнең чын тавышыңны да эзләп табу кыен. Әлбәттә, ана шулай дип әйтүчләр бар, ул һәм чыннан да дөрес. Бер җырны җырлый башлыйсың, бер төрле тавыш белән җырлыйсың. Икенче җырыңа күчәсең, анда бөтенләй икенче төрле тембр белән китеп бара җырың. Әле сез менә пародия белән шөгыльләнәсез, сез һәрберсенең тавышын, тембрын эзләп табасыз, яңгыратасыз. Бар безнең әле үз тавышларын таба алмаган җырчылар да шуңа күрә хисап торамагыз. Сез инде һәрберсенең тавышын табып, һәрберсен оригинал рәвештә кабатлап күрсәтә беләсез. Һәм моның өчен әфәрин, бу талант, бу сәләт. Аны тамашачылар да кайбер вакыт әйтәләр, син пародияда ул артисттан да шәбрәк җырлыйсың дип. Шуңа әйтәләр. Җегетләр, безгә коллегия ясарга кирәк. Хөрмәтле үз тавышын таба алмаган яшь җырчылар, килегез безгә, табып бирәбез сезгә. Әйбәт. Яхшы реклама. Яңа тавыш. Яхшы, барабызга таба солдан 18-нче сан 5 хәреф. Тышкы күренеш, кыяфәт, ягъни мәсәлән, әбрим, рәвеш. Җавап дөрес, әбрим, бер бал. Алга барабыз үстән аска 15-нче сан 5 хәреф. Батыр, каһарман, баһадир. Герой. Әлбәттә, һәр заманның, һәр чорның үз герое була дип сөйләшәләр. Батыр, герой, каһарман, герой, әбри бу балда татлар сезгә. Сулдан уңга 20-нче сан, егетләр, бу инде безнең тапшыруыбызның ахыргы соравы. Кайсыгыз җавапны яңгыратыр? Нәфис сүз остасы, бу чиракта фамилиясе кирәк. Димәк, Сабиров, Рәшид Сабировтан да сүзгә. Дөрес. Мин Данир Сабиров дигәнем, дөрес малай. Һәм егетләр, үзегез күреп торасыз, безнең инде сорауларга җаваплар табылды. Ә хәзер кемнең күпме бал җыйганын игълан итәчәк. 7 бал. Иясе пародия остасы, алып баручы райондашым Ирек Фатихов. 8 балга ия булды, шулай ук алып баручы, шулай ук пародия остасы Айнур Сулейманов. Һәм инде уеныбызның җиңүчесе 12 бал иясе Әбри яки Данияр Хабриев үзе. Егетләр, тапшыруның иң рәхәт мезгилләренә килеп җиттек. Ул да булса бүләк тапшыру мезгилләре. Ә мин сезне чакырам бүләк киштәсе янына. Ирек, рәхмәт. Аллага тапшырдык, хәерлесе булсын әйдә. Моны басасымы? Моны басасы да җибәрәсе киттек әйдә. Шарыбыз менеп китте, һәм инде ул безнең килеп төшә 5-нче санда. Кабул итәрсең, кулланырсың, һәм әлбәттә шушыннан кулланганда башваткыч тапшыруын искә алып, шушы социаль челтәреңдә бер әйтеп куярсың. Шунда откан идем дигән булып, бүләк синең кулларга кабул итеп ал, алкышлар белән тапшырабыз безне. Миңа инде шушы тапшыруда катнашырга көч биреп торучы тормыш иптәшем Гөлшатка, балаларыма, Зифага, Әмирханга, әти-әниләремә, абый-апаларыма, бүтән туганнарыма, дусларыма зур рәхмәтемне һәм инде сәламемне җиткерәм. Алла бирсә, сезне менә шундый тәмлек әхваллар белән сыйлармын. Бу чиракта исемен дөрес әйттең, мин тыңлап тордым. Гөлшат дидең. Дөрес. Айнур, рәхмәт әйдә. Шарыбыз менеп китте, һәм ул безнең килеп төшә 2-нче санга. Айнур, әлбәттә инде 2-нче номерлы сан астында кәхвә тарткыч дигән җиһаз бүген гел шулай туры килә, кәхвә белән бәйле. Ишегез катлаулы, җегетләр, төн буе юлда йөрергә туры килә. Шуңа күрә йокламас өчен кәхвә эчеп куюдан да яхшысы юктыр. Кәхвә тарткыч синең кулларга, Айнур, шулай ук башваткыч тапшыруын һәм Татарстан Яңа Гасыр телерадио компаниясын бер искә алырсың, ярыймы кулланган чагында? Рәхмәт. Котлыйбыз сине. Бу кәхвә тарткычны алуым очраклана түгелдер. Кәхвәне бик тормыш иптәшем ярата. Менә шушы кәхвәне аңа бүләк итеп, аны тагын да сөендереп, бергә Алла бирсә, тагын да матуррак яшәргә тырышырбыз. Һәм инде зур рәхмәтләремне Аллаһ Тәгаләгә шушында
китергән өчен, шушында матур студияләрдә бергәләшеп, менә коллегаларым белән бергәләшеп уйнаган өчен бик Аллага шөкер, бик зур рәхмәт. ТМВ каналына аерым рәхмәт. Шулай ук ни өчен ТМВ каналын бик яратып карыйбыз, чөнки бу ТМВ каналы безне берләштерә барыбызны, татарларыбызны, милләтебезне. Һәм инде ТМВ каналын минем бүгенге көндә Апаста яшәүче иң олы безнең Дәванибез калы шуңа күрә иң беренче сәламнарыбызны Дәвани сиңа җибәрәбез. Исән сау бул. Озак еллар сиңа безне шулай сөендереп, бергәләшеп, матур итеп торыйк. Һәм инде барлык туганнарыма, якыннарыма, мине үстереп бүгенге көндә шулай улым диюче әниемә, һәм инде шулай бергәләшеп, дус булып, туган булып, тату булып, бергә яшик, илләребез тыныч булсын, бергә булыйк, бердәм булыйк, исән сау булыйк. Иң сәламәт булырга барыбызга. Әбри Данияр дус. Синең кулларга менә шушы бүләкне тапшырабыз. Уеныбызның җиңүчесе буларак инде без аттырып тормыйбыз шарларны, аерым әзерләнгән. Карт инде син атта алмассың дип әйтәсең килә инде менә. Ансын инде үзең чамалап бетерәсең. Шуңа күрә синең кулларга без бүләкне тапшырабыз. Кабул итеп ал, алкышлар белән Әбрине җиңүе белән котлыйбыз. Рәхмәт. Уеныбызның җиңүчесенә супер уен тәкъдим ителергә тиеш. Мин аны сиңа тәкъдим итәм. Мәкалләрнең татар халкында бик күп икәнлеген истә тотып, һәм бүтән мәкаләне дә белеп бетермәвемне истә тотып, мин супер уеннан баш тартыйм дигән фикергә килдем. Мин буларның барысын да беләм. Хәзер супер уенда катнашам дигән җавапны әйтә бу дип тора. Юк. Уйнамыйсың аны? Юк, уйнап тормам. Югалтасы килми бит. Югалтасы килми, тигез җирдә кыя булам. Моны бит алып кайтып күрсәтергә кирәк. Яр яхшы. Без инде әлбәттә синең җавабыңны кабул итәбез. Супер уеннан син баш тарттың. Шулай да уенның җиңүчесе бүген син Әбри Хәбриев үзе. Рәхмәт. Бер күрешү үзе бер гомер. Тормышында барлыкка килгән һәрбер күрешү, һәрбер очрашу ул булай гына бармый, ул иссез калмый. Дәвамлы булсын, шушы очрашулар ешрак булсын, сәхнәдә дә, башка урыннарда да күрешеп, менә шулай бер-беребезнең кайфын, күңелен күтәреп, гомер итәргә насыйп булсын. Һәм мин әлбәттә тамашачыларыбызның, телевизор караучы дусларыбызның да безнең тапшырдан кайфлары күтәрер дигән өметтә калыйк. Инде үзегез беләсез, елмаеп яшәгән кеше ул теләсә нинди авырлыкны җиңеп чыгарга сәләтле. Авырлыкларсыз, кыенлыкларсыз гомер итәргә насыйп булсын һәммәбезгә дә. Мөхтәрәм тамашачылар, хөрмәтле уенчыларыбыз, башваткыч уены бүгенгә дә тамам. Гомер бик кыска. Шуңа күрә узун гомерле буласыгыз килсә, һәр вакытта да елмаеп яшәгез. Ә мин сезнең белән бүгенгә саубуллашам. Киләсе башваткыч тапшыруында очрашканчыга кадәр сау булыгыз!